Безнең өчен рәхәт ел булмады. Бик тә авыр ел булды. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе җитәкчесе Рафис Хабибуллин узган 2022 елга йомгак ясап, мәшәкатьле борчулы ел булды, ләкин куелган максаттан тайпылмадык ди. Җитди халыкара икътисади санкциялар шартында безнең республика халкының һәм территориясе иминлеген тәэмин итү буенча алда торган бурычларыбызны үтәүне дәвам иттек. Дөньядагы бүгенге вазгыять белән бәйле төстә Татарстанларга яшеренә торган объектларны, бункерларны, шулай ук халыкка хәбәр җиткерү, кисәтү объектларын тәртипкә китерергә кирәк. На самом деле эта система кажется, что так дежурная. Она очень важна в современных условиях. Мы видим, что приграничные территории нашей страны уже не только приграничные. Речь идет о том, что эти защитные сооружения... Ул объектлар федераль милек булып санала, тик моны раслаучы хокукый документ та юк. Шулай булгач, аларны карап тору өчен без дә, муниципалитетлар да, оешмалар да бер тиен акча күчерә алмыйбыз. Моннан тыш тиз төзелә торган саклану объектларын булдыру, җир асты корылмаларын, шул исәптән метроны саклану объекты буларак өйрәнү мөһим. Узган ел Татарстанда 4992 янгын чыккан, 2021 ел белән чагыштырганда 18%-ка азрак. Янгын сүндерүчеләр һәм коткаручылар эшендә уңай нәтиҗәгә ирешү өчен аларның һөнәри осталыгына түгел, күп нәрсә техникага да бәйле. Татарстанда ел сайын заманча техника һәм технологияләр кертелеп тора. Мисал өчен, менә бу җайланма ул коткаручы маягы дип атала. Ягъни, янгын сүндерүчеләр ниндидер объектка кергәндә, аларга менә шушы җайланма беркетелә һәм аларның кайда ниләр эшләве шуның ярдәмендә күренеп тора да инде. Узган ел республикада төтен чыгу турында хәбәр бирә торган 52 мең җайланма урнаштырганнар. Алар ярдәмендә 91 кеше, шул исәптән 20 бала исән калган. Сезнең хезмәтегезне күрәбез, сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез, эшегездә уңышлар. Республикабыз киләчәктә дә гөрләп, матур итеп яшәсен. Рөстәм Миннеханов коткаручылар хезмәтенең кеше гомерләре өчен мөһим булуын искәртеп, алга таба да уяу һәм җаваплы булырга өндәде. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.